Хаққани деген һүз, қардаштар, бір кешінің исеменнән килеп сыққан. Заманында Кипрда Назим Хаққани деген бір бабай була торгайны. Үзен шейх дип атай, әлбиттә. Мөриттәре бар. Үзенә күрә бір фирқа, секта құрған кеше. Бұл фирқа, секта турасында безнең Башкортстанда әзрәк кенә беләләр, бір өлешен генә. Әлегеле баягы шул безнең язган видеолар, тавыш хаттар, мәкаләләр аша. Былай инглиз телендә, гарәп телендә караһагыз, бик күп мәгълүмат бар. Уларның дөньяла төрле куркыныч эшләре турасында. Хатта видеолары ла бар. Видеоларында ул бәйеп йөриләр, ирҙәр, катындар, бергә катындарның да хиҗабы ла юк, өреләләр инде кыска. Белмәйм, ул нинди ритуал икән ул. Гарәп телендә бер видео йөрөйне бер кеше әйтә. Миңа ана шул хакканиттарның береһе әйтте, мана хәзер мин сыгам да Пәйгамбәрбезгә саллаллаһу алейһи вәсәләм телефон менән шылтыратам дип, мана шундый бик кызык, куркыныч, сәер нәмәләр инде ошо секта, фирқа турасында. Башкортстанга килеп инде был фирқа ана шул Назим Хаққани бабайдың улы аша, Мәхмәт Адил Хаққани дигән кеше. Ул үзе лә Башкортстанга берничә тапкыр килеп китте. Уның бында укучылары, дип әйтәйек, бар. Ана шул укучылары байтак кына инде ул Башкортстанда Нарыстауда теге мавзолейды корып утыртып куйды. Мәсҗидтә төзеләр, ибет. Ана шунда ел һайын кешеләрне сакыралар. Мына быел 2025 елның 12 июньда булдылар шунда теге. Бигәрәк карап торһаң, игъландары бигәрәк сәер инде. Аптырап утырам. Bir көндә ул намаз да кылабыз, концерт та була, теге кызлар унда йырлаясак, бөек еңеүгә арнайбыз икән ел бит инде тип бит. Шулай ук Рәсәй көненә белмәйм. Бутка инде бер көндә теге дини нәмәләр, Рәсәй көне, фашистларны еңеү, намаз, Коръән укыйбыз, йырлайбыз. Менә шундый. Бу кардашлар ысынлап та секта. Чөнки уларның дини гыйлем ягынан бернинди дә нигезләре юк. Нимә теләйҙәр, шуны эшләйҙәр. Теләнеләр мавзолей ҡорып ҡуйҙылар. Теләйбеҙ шул мавзолей эргәһенә кешеләрҙе йыябыҙ. Теләйбеҙ Ҡөрьән уҡыйбыҙ, теләйбеҙ йырлайбыҙ. Унда хижаплы ҡатындар килә, хижаплы ҡатындар эргәһендә шунда йәш матур ҡыҙҙар ай йола йырын йырлай йылдан йыл, әле инде яңы бер эштәр уйлап сығаралар. Был эштәрҙән, кардаштар, теге ҡарарға кәрәкмәй, еңел генә нәмә ярай бит инде ул концертында ниндәй ҡурҡыныс бар тип. Хаққанийҙар тураһында, ибет, кардаштар, айырым хәдис бар. Мына кемдер әгәр ишетһә, бәлки аптырар, нисек инде ул яңы гына килеп сыҡҡан секта бит инде. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм әйткән ундай кешеләр тураһында. Әлбиттә, сахих көслө хәдис бар. Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм әйткән, был икенсе халык тураһында әйтелһә лә, ана шул әйтелгән һүҙе Пәйғәмбәрбеҙҙең саллаллаһу алейһи вәсәләм хәдисе, ана шул хаққанийҙарға тура килә 100%. Хәбәшә ерендә йәшәгән христиандар тураһында әйтелһә лә, унда әгәр ҡараһагыҙ хәдискә, күренеп тора, был ошо Нарыҫтау, Миәкә районына йөрөгән хаққанийҙар тураһында хәдис. Нимә тиелгән ул хәдистә? Әгәр ти ана шул халыҡта ниндәйҙер изге кеше үлеп китһә, уларҙың ҡәберендә мәсет төҙөп, мәсеттәргә төрлө һүрәттәр эшләй торғандар тигән. Был халыҡ тигән Алла Тәғәлә алдында иң яуыз халыҡ. Мына шуға Нарыҫтауға йөрөгән, шул Миәкә районына ниндәйҙер хаж ҡылабыҙ, ул теге Ҡөрьәнда уҡыйбыҙ, йырлайбыҙ да тигән кешеләр әҙерәк уйланһын. Ул иң яуыз халыҡ булырға әҙерме улар Алла Тәғәлә алдында? Ислам дине буйынса ҡәбер өҫтөнә ниндәйҙер теге мәсеттәр төҙөү тыйылған, ибет. Теләһендәй унда мавзолейҙарҙа ниндәйҙер һүрәттәр, нәҡ шуны эшләгәндәр бит инде. Миәкә районында. Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм үҙе әйткән, Алла Тәғәлә алдында иң яуыз кешеләр. Мына нисек улар ошо әйткәнде ярай яратмай, теге әрләшә, төрлө видеолар сығара, мана Ишмурат беҙҙе әрләй тип. Кто же ты такой, Ишмурат?
Хайбуллин. Ишмурат түгел да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан хәзин туралы иң явыз кешеләр дип. Алыгыз да хәдисте укыгыз, китаптар алыгыз, теләһәгез 15-20 китап алыгыз да ошо хәдистең шәрхен укыгыз. Иң явыз кешеләр кемдер олар? Мөмкинме кабердин өстенә мәсҗид төзү? Ана шул мәсҗидкә ниндидер хүрәттәр эшләү, мана һезнең Нарыстаудагы мавзолейгыз нәкъ шул 100% итендә. Ошо хәдисте алганһыз да әйтергез, инструкция, анти-инструкция һәмәк, әйдә ана шул явыз кешеләр булай гали дип әйтерһең, һез үзегезне куйганһыз шундый хәлгә. Мана шулай. Бер-ике һүз тагы ошо кабер тураһында. Улар бит инде Миякә районында, Миякә районында сахабалар ерләнгән дип кешеләрне алдай. Хакканидардың кардәшләр, бер зур үзенчәлеге бар, улар алдаксылар. Азым һайын әлендә алдак уйлап сыгаралар, ел һайын, ай һайын диярлек. Ана шул сахабалар ерләнгән дигән һүзләре ул алдак 1000%. Һәм буны теге ислам галимдары гына түгел, ябай хатта мына тарихчылар, Башкортстанды яхшы белгән тарихчылар үзләре исбат итә аласак. Чөнки Миякә районының ана шул Нарыстауда сахабалар дип әйтелгән кабер, ул кемнең кабере? Тарихчылар элегелектән оны язып килгән, ниндидер бер ерләнһә инде. Ерләнһә унда сахабат түгел, Язукай дигән ниндидер кеше ерләнгән. Буның туралы иң зур белгес булган Башкортстанда Гарустович дигән бер бабай. Кызганска каршы ул бабайдан без интервью алып өлгермәдек, ул үлеп калды. Шул күп караган ошо легендаларды ана шул Нарыстаудагы кабер тураһында. Онда бернинди дә сахабалар юк. Сахабаларны уйлап сыгарды кем? Ана шул Назим Хаккани дигән бабай. Алдап инде. Һәм ошо Башкортстандагы уның теге яратучылары, фанаттары дип әйтәйек бит. Ана шул легенданы яндырып ибәрделәр, ябай халыкты алданылар. Ундала алданылар. Шуннан Урал Батыр каберин таптык дип. Ярай, мана кемдер бәлки ышанмас, нисегенде. Бәлки булгандыр сахабалар. Кайбер бер кешеләр мин аптырайм, шулай ышана ул. Ярай, бәлки булгандыр. Инде 0,001% ихтимал бар бит инде дип бер кеше аптыратып куйды. Ярай, Урал Батыр каберин нисек тапты? Ул бүтүнләй көлкү бит инде ул. Субханалла. Ошо Урал Батыр кабери дип бунда тагы ниндидер яңа ритуалларны, Коран аяттарын язып турып, зур итеп теге кабер эшләп куйгандар. Кыскасы алдак өстендә алдак. Секта гына түгел, теге 100% Пайгамбарыбызның саллаллаху алейхи вассалам шелтәләү, искәртү, әрләү һүзләренә кергән секта. Мана шулай. Хак булыгыз, кардәшләр. Әйтмәгез, унда бит күп кешеләр йөрүй, мана бик билдәле шәхестәр бара, хатта хәзрәттәр, уларны белмәймен дип. Ана шул хәзрәттәргә барып үзегез сорагыз. Нигә улар бара икән ул? Күзләрен яшерәсәктер, оялып. Мана мин әйтте тегез. Улар үзләре унда йөрһәләр бит. Ни өчен йөрисең ки, бәлки куркыткандардыр, өстән әйткәндәрдер, барыгыз дип. Бәлки акса биргәндәрдер, белмәйм. Ни өчен улар бара? Ярай, хатта Тажидин да барган. Тажидин ул нимә? Тажидин беренче тапкыр ниндидер әкияттер һөйләйме? Гомер буе Тажидин шулай билдәле булды, әкият һөйләү менән. Шуга Тажидин үзе әйтте, унда сахабалар ята дип, алданмагыз да, ышанмагыз да, йөрмәгез да. Алла Тәала алдында иң явыз халык дип әйтелгән кешеләр алдында булмагыз. Юкха нимә буласак? Кыямәт көндә кем менән тергезләсәк, ана шул бул дөньяга бәйле бит инде. Кемнең эргәһендә йөригез, кем менән дуслашагыз, шулар менән тергезләсәкегез. Шуга хак булыгыз. Кыскасы, Хаккани ул фирка, секта, адашкан төркем. Есть еще душа человека. Душа человека просит свою духовную пищу. Вот здесь люди находят пищу для своей души. Дип кешеләрне алдай. I am taking that again. Мин анда кирдим уже. Official Jahannam. Он говорит официальных, я, говорит, всех в ад отправлю.